Ялгыш шуада шудан коткарыр өчен Аллаһтан бер илче Мухаммад яшәгән. Рухи элемдә аша һәрбер гамәле иман нуры өчен Аллаһ хезмәте. Хира тау мәгарәдә илаһи аваз укы эй Мухаммад Аллаһ исменнән Коръәни кәриме Аллаһ индерә Мухаммад җанына ислам китерә. Мухаммад исме аның онтылмас, ул бөек пәйгамбәр исламның газиз туры юл. Мухаммад саллаллаху